Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli tamaşaçılar, hayırlı saatte tapşırığın başlayız. Sizning bilan men Резида Саляхова. Bugün bik kızıklı tapşırığı bulurga tора. Çünkü bugün bik kızıklı konaklarыбыз бар. Алар икәү. Ике конакның килгәне бар диярсез сез, ләкин бер-берсенә шул кадәр дә охшаган конакларның әле булганы юк иде. Hürmetli tamaşaçılar, bugün stüdyomuzda konakta bir tuğan apalı singilli Рамиля Разиля Батыровалар. Selam kızlar. Selam. Әйдәгез, менә миңа инде эфирга кадәр әйтеп киттегез, кайсы кызның Рамиля, кайсы кызның Разиля икәнен. Ләкин мин инде оныттым, буташтым. Тамашачылар өчен дә, минем өчен дә тагы бер әйтегез әле. Кайсы кыз Рамиля, кайсы кыз Разиля? Менә Разиля сиңа якынрак, мин инде эзгенә синән боеккарак урнашкан. Рамиля. Рамиля. Кызлар, әйдәгез, менә шушы сораудан башлыйк. Сезнең әбиегезнең бабасы Хәкимҗан бабагыз мулла булган. Әтиегез Мансур абый да инде ничә еллар мулла булып тора, шулай бит Изге Нур мәчете имамы. Бала чактан сезнең тәрбиягез башка гаиләләргә караганда үзгәрәк булдымы? Ничек дип әйтим, тәрбиягә килгәндә бөтен гаиләдәге шәй инде безгә барлык теге дөрес тәрбия бирергә тырыштылар инде. Һәрбер кеше үз баласына инде ул ничектер дөрес тәрбия бирәм дип карый бит инде. Әмма дә ләкин әйтәсе килә, дөрестән дә дини карашта үстек дип, чөнки ник дигәндә бәләкәй вакытта инде безне дини лагерьга җибәрәләр, Разиля белән әлбәттә. Безгә ул бик ошый иде, чөнки biz үзебезне елда теге мотор яулыклар киеп теге үзебез һәм ул кирәк дип шуклыйм, чөнки ник дигәндә нәкъ менә дини лагерьларда гына дини караш белән үстерәләр. Ул инде әлбәттә кыз кешегә бик мөһим. Киләчәктә булачак иреңә карашың, киләчәктә үзеңне тотышың һәм инде әлбәттә дөрес юлдан талпынмаска, ничек гомумән булачак әни буларак сине менә шундый карашка үстерәләр инде. Ул кирәк дип саныйм. Аннан соң ул бит теге балалар арасында теге бер үзеңә генә өйрәтсәләр моны, ул башкача, ә инде син теге коллективта булганда ул бөтенләй башкача тәэсир итә. Һәм инде менә намазны ничек дип әйтим, булай өйдә өйрәнеп булмый, икебезгә булганда безнең унисыбыз килә балачага бит инде. Ә менә дини лагерьда баргач үрнәк аласың, кемдер намаз укый әйтик исә, инде аннан карап синдә менә ул укый бит, ә мин нишләп укымыйм, мин нидән ким дигән сорау үзеңә туа. Һәм әлбәттә инде күргәзмә буларак инде төрле шундый тарихи вакытлар менә сөйләп китәләр инде, моментлар шундый, әлбәттә уйланып куясың, менә кешедән үрнәк алып, менә шул сөйләгән сөйләмнәр буенча инде әлбәттә менә нишләп мин намаз укымыйм, нишләп мин яулык кимим дигән уйлар килеп китә инде, менә шулай кирәктер дип саныйм. Димәк, намазга басуыгыз ничә яшьләрдә булды? Хәзер кыскача тарихын сөйләп китәм. Без ул вакытта Ярчалыда педагогик колледжында укыйк. Безнең каршыбызда бер кызлар тора инде, кызлар блогы. Һәм Мөслим районына Илмира исемле матур кыз. Инде безнең иптәш кызыбыз, ул гомумән диндә түгел, карыйм өстәлендә дәфтәр, намазга уку, өйрәнү дәфтәрләре, китаплары. Мәйтәм, Илмира, мәйтәм, син мәйтәм, гомумән ул юлдан бара торган кызга ошамагансың, мәйтәм, син мәйтәм, әллә намазга бастыңмы дим. Менә мин ди шундый егет белән ди аралаша башладым ди. Менә мәхәббәт нәрсә эшләтә. Менә мин ди шул юлны сайларга булдым ди, һәм мин көндә аның үзгәргәнен күрдем. Һәм минем инициатива булды, Рамиля кердем, әйтәм, әйдәм, иртәнге намазны укып карыйк әле Рамиля дим инде. Тәртипләрен инде белә идегез. Тәртипләрен белә инде, аңлаша, ул да өйрәтте инде, әзрәк аңлатты, белмәгән нечкәлекләрен. Шуннан соң намазга бастык, та менә ышанмыйсыз, беренче иртәнге намазны Рамиля белән укып бетердек, дөрес китаптан карап укыдык. Без Рамиля белән 1 сәгать буе тончыга еладык. Шул вакытта бәлки ниндидер бер иман нуры кереп киткәндер безнең күңелләргә, чөнки без Рамиля белән дөрестән дә менә ниндидер бер чистарыны күк, һәм менә без эшкерсез сөендек ул вакытта. Аннары иртәнге намазны укып килгәч инде бер узак вакыт көттек без 5 вакытны укый башлавыбызга, һәм бар идек бер 4 ел элек кенә 5 вакыт намазга бастык инде. Ансысына узаграк килдек, калдырмыйча укып барабыз. Безгә барысы да ошый, шулай булсын да инде. Димәк, бер нинди авырлык тумый. Юк, менә кеше әйтә бит әле, бик күп сәбәпләр табалар кешеләр. Гаҗәпләнәм инде мин, менә авыр бит, вакыт табыра кирәк. Аның өчен вакыт түгел, балам бар диләр. Мин әйтәсем килә, аның өчен бер намаз күп булса, 10 минут әз дигәне, 1 минут, 2 минутта алып тора ул намаз.
Аның бер кыйынсызлыгы да юк. Кемдер әйтә, мин бит көне буе юлда, мин ничек укыйм дим. Мен әйтәм, аның бер проблемасы да юк. Син утырып укый аласың. Бары тик теләгән генә синнән Без тора дөрестән дә дигәндә. теге кайсы уракта юлга чыгарга туры килә бит инде. Тегендә монда чыгыш ясарга без рәсләбән юлда һәрвакыт үзебез белән теге дисплейләребезне алып, юлда укып алабыз, намаз вакыты керде дип укыйбыз. Сәхнәгә яисә инде әгәр дә мин сәхнәдә икән, намаз вакытында без сәхнәдә икән. Без инде у сәхнәдә чыгыш ясап бетергәч, инде казага калган дип укып бетерәбез. Шулай да мөмкин. Менә нәрсә дип әйтәсем килә, Ходай шулай яраткандыр инде без икебез туганга. Без бер-беребезгә терәк һәм беребезгә менә үрнәк булып торабыз, чөнки әгәр дә беребез генә булса, без намаз юлына басмаганда булыр идек. Чөнки без бер-беребезне үзебез белән иярттек. Башта мин әйткән булсам, аннары инде 5 вакытны Рәмилә әйткән булса, менә шулай итеп без бер-беребезне үрнәк булып шул юлга бастык дип әйтәсем. Бер-берегез турында да гел җылы рәхәт итеп искә аласыз, телгә аласыз, әти-әниләрегез турында да бик тирән хөрмәт белән телгә аласыз, гаиләгез турында сөйләшергә. Нинди гаиләсез? Гаиләгә килгәндә безнең бик зур гаилә инде. Бик зур, бик матур гаилә инде без. Безнең әтиегез бик бәхетле кеше, ул 4 кыз үстерәкләр. 5 хатын-кыз арасында яши. 5 хатын-кыз арасында кесе калын булу кирәк, чөнки менә бит без ничә кыз инде, ул безнең бөтенебезгә игътибарын жәлләми, бөтенебезгә тигез бирә игътибарын әтибез. Хәтта 6 хатын-кыз хәзер һәр берегезнең берәр кызы бар. Әле апаларыгызның да кызлары бар. Улы апаның дөрес 2 малае, икенче апабызның 2 кызы. Безнең кызлар инде, Субханалла. Безнең һәрвакыт әти-әни ул ничектер җылы бөтен кешегә инде ул әти-әни бик бөек кешеләр бит инде ул бөтен кешегә дә инде ул кадерле кешеләр. Безнең үрнәк буларак аларның менә һәрвакыт бергә булулары, менә ничә еллар аларның менә имән кочагында Зифа кайын күп янәшә булулары, менә һәрвакыт ул теге сокланмый мөмкин түгел. Ул бит инде хәзерге заманасы шул, бөтен кеше гаиләсен саклап бетерә алмый, бөтен кеше бергә булып бетерә алмый. Әмма ләкин нинди генә авырлыклар булмасын, минем беләм аларның авырлыклары әз булмады тормышта. Әмма дә ләкин бернигә карамастан менә шулай матур иттереп, 4 бала үстереп, миңа калса ул хөрмәткә лаек кешеләр. Нәрсә саклап калырга ярдәм итте икән аларга? Менә үзегезнең эш авырлыклар булмады түгел, булды дисез. Миңа калса ул менә ничектер менә ышану киләчәккә әлбәттә бар да әйбәт булачак. Һәм инде аларның менә әтинең инде безнең менә дингә карашы 40 яшеннән соң дингә китүе дә инде. Клаб инде. Аңачы да инде намазларны менә ныгытып инде. Шуңа күрә инде ул диндә ул тагын да ныгырак була инде ул менә шуны ир белән хатыны мөнәсәбәтләре әйтик, гаиләне саклап калу теләге. Менә шул бер-береңә карата игътибар, бер-береңә карата сүнмәс мәхәббәт, бер-береңә карата җылы хисләр. Менә шулдыр инде миңа калса әти белән әнинең озын бәхетле торулары, менә аларга бездә алар кебек була алсак, без бик бәхетле булабыз инде. Амин, шулай булсын. Тигезлектән аермасын. Тигезлектән аермасын. Менә үзегезнең нәселнең, үзегезнең гаиләгезнең тарихын саклап калу өчен, буыннан буынга күчерер өчен нәрсә булса да эшлисезме? Менә минем дәвәнием әйтә, 7 буын бабаңны белергә кирәк, һәм шуларның исемнәрен үзеңнең балаларыңа да тапшыра белергә кирәк дип. Гел әйтә, менә 7 буын бабаңның, нәселеңнең кемнән синең чыгышың икән син белергә тиеш дип. Гел менә утырганда, кая әйтегез әле миңа үзегезнең 7 буын бабагызның. Менә без шулай исемнәре бер-берсенә охшаган булса да, ничек тә булса әйтеп чыгаек. Һәм менә дәвани тәрбиясендә менә шул шуннан торадыр да инде, менә үзеңнең тарихыңны белү, чыгышыңны каян чыкканыңны белү. Ул бик мөһимдер. Әгәр дә син тарихыңны белмәсәң, булачак бар микән гаиләнең дип уйлыйм инде мин. Әлбәттә теге җылы хисләр ул инде буыннан буынга барадыр инде. Һәм сөйләү инде әлбәттә, бер-береңә тапшыру. Чөнки менә безгә дәвани һәрвакыт сөйли, без хәтта белмәйек, кем ул Хакимҗан, кем ул Батырулла, теге Батыргәрәй, кемдер ул ни. Ул сөйлиде. Менә бу сезнең бабагызның әтисе, аның менә мәсәлән улы шул булган. Зиратка барып, менә монда сезнең бу бабагыз күмелгән, менә монда сезнең әйтәләр бит әле, үлгәннәрнең дә хәтерен белергә кирәк дип инде, кая хәбәрен бел дип юкка гына әйтмиләр бит инде. Шуңа күрә безгә менә аларны аңлата, күрсәтә инде дәвәни.
Кызлар, сезнең әтиегез бит инде төрле эштә, төрле хезмәттә эшләгән шулай бит, Себердә нефттә чыгарганлыгын беләбез. Бүгенгесе көндә ул имам. Бөтен җаны тәне белән иҗатка гашыйк кеше үзе. Белеме буенча режиссер. Менә бит режиссер хәтта. Әниегез тегүче дип беләбез. Сез үзегез бик тырыш, бик шән, эш сөючән кызлар. Сезне эшләтеп үстергәннәрдер балачактан. Менә нишәптер безнең олы апалар алар тиз үстеләр дип әйтәсем килә. Алар укырга китеп бардылар. Бөтен эш сезгә калды Бөтен эш безгә калды бәләкәй буларак инде. Без Рәмилә белән кая эш сөймәскә инде авыл балаларына аларның иртәдән башлана эшләре, кичкә генә бетә инде. Маллары да күп булгандыр инде ул вакытта. Бакчасы да бит әле, басуы да бар әле аның өстенә. Бер әнигә генә җилкәсенә ятып булмый бит инде. Чыгай күмәкләшеп, җырлый рәхәтләнеп, бәрәңгесен суганын утап дигәндәй, шулай эшләп үстек инде. Аңа каравы бер җире бездә җимерелмәде. Киресенчә үземнең кызымда да әле яшьтә 4 ай булуына карамастан, уенчыкларын җыярга, менә шундый эшләргә өйрәтеп киләм. Һәм гомумән киңәш итәрем, яшьтән баланы эш сөяргә өйрәтергә. Беренче тапкыр начар эшли ул аны, зыян түгел, икенче юлы яхшырак эшләр. Күз йомып ул күрмәгәндә генә сөртеп аласың аның артыннан. Посудасын, табак савытын юганда әзрәк югышланса зыян түгел. Эш сөяргә өйрәтергә кирәк баланы. Ул хезмәт, тәрбияле. Хезмәт ул бер өлеше инде ул тәрбиянең, хезмәт сөю ише. Бала ул ата-ана өчен дә бик зур бәхет инде, шулай бит инде. Зөттәрәк, ярдәмче. Терәк. Гадилектә Матурлык. сынау үткәндә сынмас өчен нәрсә эшләргә кирәк? Аллаһ Субханаху ва Таалагә ышанырга. Рамазан айы синең өчен нинди әһәмияткә ия? Бер сүз белән зур әһәмияткә диерим, әмма ләкин ул миңа зур әһәмияттән дә олырак бер әһәмияткә ия дип әйтәсем килә. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруын дәвам итәбез. Бүген студиябызда кунакта җырчылар, эстрада дуэты Рамилә һәм Разилә Батыровалар. Кызлар, гадәттә игезәкләрдән бер үк төрле хисләр, бер үк төрле эмоциялар, бер үк төрле кызыксынулар көтәләр, шулай бит. Бу чыннан да шулаймы? Сез дә шулай ошаганмы? Менә тышкы кыяфәтегез ошаган инде, билгеле. Ички дөньягыз да шулай ошаганмы? Әллә инде сезнең аермалы якларыгыз да бармы? Бар, әлбәттә, менә безнең бу күптән түгел генә менә әнидән сорадым. Юк, әнидән мин сорамадым. Дөресрәк кунакка ушулай авылда ял иткәндә кунакка иптәш игезәк саңарыбыз шулай Динара исемле иптәш кызым улы белән кайтканнар ие. Һәм ул сорый: "Фәүзия апа, менә Рәмилә белән Разилә алар төрлеме?" ди. Үзләрен игезәк булудан чыгып әйтәдер инде ул аны. Әлбәттә, дигән әйтә. Менә ди ул Разилә ул ди, ул мин ди. Хылыкка ди, әни әйтә. Әле Разилә дә белмим моны. Хылыкка мин ди. Мин ди ничек ди менә ир артына качарга яратам ди теге, ничектер теге нәрсәдәндер куркып калырга мөмкин. Әмма дә ләкин шул ук вакытта теге ничектер менә гаилә өчен шундый ерак булсам ди. Ә менә Рәмилә ул ди, теге тиз генә кызыгына нәрсәдер эштә батырган ниндидер теге. Димәк, Мансур шундый. Әйе, менә әтисенә ошаган ул ди, бөтенләй авырлыкны үзем өстенә алам, Разиләгә тидермим. Не дай бог теге русчалатып әйтим әле, Аллаһ язмасын, Разиләгә бер авырлыгы төшмәсен, бөтен теге үземә булган кандалалар Син беренче туган мәлләсең? Юк, киресенчә Разилә 5 минутка зуррак, менә ничектер менә шундый ди, менә алар аерыла шуның белән ди. Һәм Рәмиләгә ул ансыз яши алмый ди Рәмилә ди. Разилә менә шулай Разилә үзе булмыйча яши алмый ди. Менә ул аларны шайтып яратылган иде. Ул дөрестән дә шулай. Шулай әйе. Әйе, Разилә ул әйтә: "Рәмилә, ну син бит Рәмилә" ди. Әйе, мин электә әйтәм, Рәмилә, ну ничек инде Рәмилә әйтә, менә син бер тапкыр үзең эшләп кара әле аны менә. Юк, менә мөмкин түгел, менә минем холкым килеп чыкмый. Әйтәм, менә син керәсең, и килеп чыгаш чагыл синең. Рәмилә, ну ярар инде дип менә эшләп куя торган гадәте бар. Шуның өчен инде мин аны яратам да. Мин ансыз инде хәзер яши алмыйм, мин шуңа керәдән Худайның иң зур бүләге, мин туганда ук миңа безгә бүләк ясаган сыймле, без икәү туганык, мен әйтәм. Апалар белән теге бәләкәй генә әрләшеп алулар була бит инде. Апалар
Олы апабыз беренсе эш кушса, апа, син тыныч утыр, безнең белән әрләшмә. Чөнки син берәү, без икәү. Без барыбер җиңеп чыгабыз, шуның өчен син менә Без шаярып әле. шаярып шул вакытта шулай дип әйткәнем дә Әле туганда хәтерлим. да икәү бергә туубызны гел әйтәбез инде. Без бер-беребезсез югалачакбыз дип. Шуңа без икәү дип. Әйе. Менә кызыксынуларга килгәндә, иҗатка карашыгыз. Иҗатка ошаган, менә Безнең иҗатка карашыбыз ошаган. Җырлар сайлаганда. Әйе, менә кайбер кеше әйтә бит әле, менә мондый дуэтлар булса, әйтик мәсәлән, менә ике кыз берләштеләр дә, матур тавышлы, алар дуэт хасил иттеләр дә, менә аларның бәлки менә шундый карашлары башка төрле булыр, әйе. Ә безнең ул яктан безнең менә вкуслар булар, дуэт булырга язгандыр да, чөнки безнең вкуслар да бер төсле дип әйтәм. Җырларны без гел һәрвакыт менә тыңлатам да мин Рәсиләгә җибәргән авторларны. Менә әйтәм, сиңа ошыймы дим. Бу бит хит, ошыймы дим. Мин дә шул фикердә идем. Яисә аннары тавышны менә вокал укытучысына беренче тапкыр бардык, әйттек, укырга кирдек, безгә әйтәләр. Рәсиләнеке ярты тонга бер тонга югары тавышы, синеке бер тонга түбәнрәк. Сез бит идеаль дуэт. Дигән әйтәм. Шуга безгә язган шулай булыр. Күп сорау бирәләр. Ничәп сез бер үзең җырлап китмәдең мәсәлән, әйтик. Ничәп син икән әйтә. Бер үзе солистлар хәзер менә буарлык һәм тагын да күбрәк. Дуэтлар да күп, ләкин Игезәк дуэтлар аз, әйе. Аз дисәң Татарстанда бер-икедер. Безнең хәтта менә бер мизгелгә дә башыбызга килмәндер аерым җырлау. Бер кайчанда кеше әйтсә дә әйтмәсә дә, мин лучше җырламыйм. Ну дуэт белән җырлыйм. Әйе. Хатын-кыз буларак шуны сорыйм инде. Киемгә, стильгә карашыгыз ничек? Нишләп менә син сайлаган күлмәкне киергә тиешсең без дип. Ошаган безнең. Ошаган без элегрәк мин әйтерим, безнең вкуслар бер төсле, без бер төсле киенәбез дип. Менә әни булгачмы, әзрәк аерыла икән. Әз генә аерыла башладык, әз генә. Менә ул теге әни булгач бит инде карашлар да үзгәрә, кайбер ризыкларга карата мәхәббәтең арта, яисә киресенчә бит имесүне. Менә шуңа күрә безнең дә әзрәк киемгә әз генә булса да караш үзгәрде. Бу бик теге куркыныч каты түгел, әмма әзрәк бар. Рәсилә уңайлырак кием ярата хәзер, әни булгач. Ә мин әзрәк. Син дә әни бит. Мин дә әни. Ә мин барыбер каблуклардан төшәсем килмәй. Менә шулай да гына әзрәк аермай. Берәр кая бара башласак, син бу туфлине киеп барасыңмы? Дию миңа. Үзеңнең теге уңайлы шлепкаларына да. Кроссовка, такеткаларны күтәреп чыгып мәйдәм. Барам, ә нишләп мин бармаска диеш. Әйе, кызык сезнең белән кызлар. Минем Шәй эчәргә кунакка килерсез иде. Алла бирсә. Менә шәй ичү дигәндә сез бит әле бик тәмле итеп ризыклар пешерәсез. Икегез. Ул Рәсиләгә бу сорауны. Менә әйтәләр бит әле, менә әйтеп киттем бит инде. Менә шулай ук әни булганнан соң, ул бит ашау пешерү, ул бит үзенә күрә бер сәнгать. Менә мин бик ярата башладым. Видеолар, кыска видеолар ясап, ашаулар пешергәнне куярга инде. Миңа өчен кызык. Сәер рецептлар эзли башладым. Минем инде ирем әйтә, ул кулинарный каналлардан чыкмасаң да пешекче булып беттең инде дип. Ул дөрестән дә шулай, чөнки әни дә безнең бик оста тәмле пешерә, әбиләребез дә тәмле пешерә. Әнинең әнисе дә бик оста пешергән. Миштә пешкән кыймакларны бик яратып искә аласыз. Бик тәмле бездән күренеп тора кыймак яратканыбыз. Субханалла. Субханалла. И хәзерге вакытта да үзебезнең якыннарны тәмле матур ризыклар белән сыйларга бик яратам. Рәмилә дә шулай ук инде. Мин яратам, ләкин аннан теге бик культ күрмим теге менә. Дөрес кайсы бер матур чыккан ризыкларны Instagram шелтәренә куярга яратам, әмма дә ләкин Рәзилә ул һәрвакыт мин яңа видос ясадым, кара. Иренмисеңме шул видосларны төшерергә? Ирен бик тиз ясыйм, мин шулай ыстардым. Таза йөреп йөри, янәшә. Әйе, кызыма әйтәм, сиңа уенчыклар куям да мин һәм әйтәм ашау пешерәм. Әле аңа да уклаулар сатып алдым, менә шундый ниләр сатып алдым да, ул да минем белән камыр белән әзрәк менә шайтырып шөгыльләнеп ала. Менә шул. Субханалла. Менә икегез дә кыз тәрбиялисез бит инде. Менә синеке Мәликә, Рәзиләнеке Язилә. Хатын-кыз буларак нинди тәрбия бирергә тырышасыз кызларга? Беренче чиратта инде безнең исем сайлаудан, исем мөселманча зур мәгънәгә ия булуыбыз менә эзләдек инде. Ансы бик мөһим, ул тәрбиягә йогынтысы булыр дип уйлыйбыз инде без аның. Иң беренче чиратта шуннан башладык.
Аннары инде әлбәттә һәрбер ана инде ул баласын дөрес тәрбиялим дип тәрбияли инде. Аның теге зур кануннары, законнары юк, чөнки без барыбер иң яхшыны бирергә телибез балабызга. Ләкин шул ук вакытта иң яхшыны бирәм дип без артык иркәләп иркәләп да мөмкин. Әлбәттә, менә Рәзиләгә килгәндә, Рәзилә ничектер йомшаграк дип карыйм мин. Менә мин хәзер әйтерем, чөнки менә сине әзрәк кенә бүлдереп, ул әни кеше ул әзрәк назлы да булырга тиеш, мәхәббәтле дә әлбәттә булырга тиеш, һәм әзрәк инде әрәп тә алырга тиеш. Әйтәләр бит әле, соңга калырга ярамый, инде беренче көннән тәрбияли башларга кирәк балаңны дип. Әйтәләр, аннары тагын шундый сүз ишетем күптән түгел генә. Хөрмәтле аналар, минем балам гиперактивный дияр алдыннан, минем балам тәрбияле микән дигән сорау тусын дип. Ул дөрестән дә шулай. Теге безнең хәзерге заман хатыннары, минем балам гиперактивный, ул шуңа теге гөлне ишә, чүлмәкләрне вата, китапларны ишә, ул гиперактивный, аны тыеп булмый диләр. Дөрестән генә әйткәндә бит әле тәрбия дигәндә сорау бар. Әгәр дә син бәләкәйдән ярамый дигән сүзне күбрәк куллансаң, бәлки ул дөрестән дә ярамыйга кагылмас. Бер ярамый сүзен генә әйтеп калырга кирәк түгел, ни өчен ярамый икән аңлатырга кирәк балага. Ярамый сүзе ул баланы аңлап та бетермә. Ни өчен ярамый аны? Ул бала аны аңларга тиеш инде. Бәләкәй вакыттан бирле. Шул. Былай алганда бик уйнарга яратучы сәләт аның менә үскәнен күреп, аның менә плюсларын күреп баланың шын күңелдән шулай үстерәбез инде баланы. Аларны ул яктан шикләмибез инде. Уенчыклар белән уйнанда аларга кушылып комлыкта да уйнарга мөмкинбез. Мин теге нитәбез көләбез инде. Алар бийсәләр, алар белән биергә дә мөмкинбез. Пузырьки бар бит инде, акчаны әйтәм. Всё, цирк башланды әйтәм. Мыльный пузырь. Аннары инде мыльный пузырьдан соң инде мәсәлән, яулык алам да инде мәсәлән. Яулык шоу булды. Бала белән циркка да буласың, актриса да буласың, балачакка да кайтасың. Ансыз булмый инде менә бәләкәй балалар белән. Гел бала булсаң гына. Менә исем кушу дигәннән исем сайлауга бик җаваплы килдек дисең, бик кызыклы гына Хәтирә сөйләп алдың. Эфирга кадәр шунда сөйлә. Ни өчен Мәликә? Син малай көткәнсең икән. Беренче көннәрнән ничектер шулай үземнең инде карнымдан әни сабый икәнен белгәч инде мин шулай әнигә әйтергә булдым инде. Әни менә шундый хәл бит әле, сөенче хәл. Мин бәби көтәм бит әле. Иң беренче әни белән бүлешәбез бит инде без андый моментларны. Хәтта игезәгенә дә әйтмиш. Беренче игезәк сыңарым. Әлбәттә игезәк сыңарым белән әни бер рәттә инде. Аннары калганнар. Ничек дип әйтим, әни дә шулай менә кызым, теге хәерле эшләр булсын ди инде, исән-сау күтәреп, исән-сау табырга насыйп булсын ди. Шулай вакытлар үтә әйтем. Һәр вакыт бит инде без алдан вакытны ашыктырып, безнең булачакта кем икән дигән сораулар тудыра бит инде. Мен әйтәм, менә минемчә әйтәм, минем карнымда малай дип уйлыйм инде. Чөнки мин әйтәм, ит, шашлыкларга теге ярата башладым. Шундый дөрес тортка да нитеп тартылыш булган, ничектер туңдырма ярата башладым. Ансы да кара бодай бигис. Кара бодайны үлеп ашадым менә кара бодай белән алманы мин белмим, тоннасы белән бергәнемдер. Алма, тимер җитмәдеме икән? Алма, кара бодай үзәгемә үтте. Шуннан беләм мин кара бодайга мәхәббәте булган. Мин хәтта Рәзилә кара бодай күтәреп тә керәем. Синдә кара бодай юк дип. Сез ашамыйсыз, сезнең гаиләдә ашамыйсыз. Мин ашыйм аны, еш ашап тормыйбыз инде. Менә хәтерим, хәтта менә контейнерга кара бодай күтәреп кер. Ул мәсәлән Рәзилә изгән бәрәңге белән котлет пешерсә, синдә кара бодай бармы? Битеп китте шул. Яра мин үзем алып керәм менә контейнерга. Бәрәңге башка бер ашамый, менә кара бодай. Шунда бик каты исебездә калган. Менә шул әнигә әйткәч инде мен әйтәм, мин малай дип уйлыйм дип. Әни әйтә инде, кызым, менә бабаң бит инде иртә үлде, әнинең әйтсә иртә үлде, инде шахтада инде. Фаҗигале рәвештә инде. Һәм әни әйтә инде, кызым, менә истәлек миңа да бик күңелле булыр, истәлек рәвешендә куй әле Малик дип. Батур исем бит, кеше дә булмаган. Аның тәрҗемәсе дә патша дип тәрҗемә ителә дип. Мин уйлап карадым да, Малик беркемдә дә юк бит бу исем, бу бит теге ничектер патша, шундый теге бөек исем кебек миңа тоелды. Әйтәм, әлбәттә, әни, аннары Аллаһ Субхана ва Тааляның бер исеме дә бит әле ул. Мен әйтәм инде, әлбәттә, мен әйтәм, әни, сине дә сөендерер, әле үзеңнең теләгемнән тыш сине сөендерү көчлерәк дим инде. Әлбәттә, мен әйтәм, һич шиксез мен әйтәм, бу исемне мин уйлыйм куярга дим инде. Шулай йөрим бит инде, без бит инде әниләр хишән, Малик дип йөрим бит инде, тәмле тешләр улым дип, Малик дип йөрим, теге бу карында сөйләшергә кирәк диләр бит инде бала белән психологлар.
Хәзер шулай беренче үзе килеп җиткәч, минем планнарымны тәмам бозды. Чөнки никтене миңа кыз диләр, мәйтәм, ничек кыз? Ну, кыз инде диләр, мәйтәм, ярар, беренче үзе кыз иде, икенче үзе берсе бер малай димәде миңа. Һәм мәйтәм, мин ништем инде? Минем хәзер мәйтәм, Малик дип йөрдем инде мин бу баланы. Яни әйтәм, Маликкадай мин әйтәм, Маликка хәреф өстендә Маликә булсын дидем. Матур исем. Минем үземнең дә укучыларым, мин теге вокалда укыткач, 2-3 укучым бар иде Маликә дигән. Алар күз явына алырлык шибәр иделәр. Менә 3 укучым, шәкертләр инде менә 3 укучымны искә төшердем дә аларның холыкларын, ул балалар нинди кыяфәттә булганнарын, характерларын үземчә күз алладым да әйтәм, алар бит бөтенсе дә кире, тәртипсез балалар түгел әйтәм, алар бөтенсе акыллы, шибәр, бөтенесе шибәр иде. Менә кемне генә алма бик күз явын алырлык. Әйтәм, булды. Минем тугашта исем һәм дөрестән дә бала туды, һәрвакыт анага күкрәгенә салалар инде баланы теге бәйләнеш булсын өчен. Мин карыйм Мәликәгә, зәңгәр күзле кыз. Шундый карап тора миңа әйтәм, ну син минем Ясминә түгел инде точно. Олия түгел, син Лилия түгел, син. Ну син Мәликә настоящий булганым әйтәм. Һәм ул синең иң яраткан курчагыңа охшаган булды. Бәләкәй вакытта безнең яраткан ике безнең дә курчагыбыз бар иде. Рәзиләнеке сары чәчле зәңгәр күзле, минем кара чәчле зәңгәр күзле. Һәм ни мөгъҗиза вакыт үткәннән ул кызларыбыз безнең туды. Үзебездән менә без шаккаттык инде менә шул курчакларыбыз искә төште безгә тугашта балаларыбыз. Хәзер синең сары чәчле зәңгәр күзле мин гомумән алганда күз алдыма китерәм. Безнең минем ирем кара чәчле, кара күзле, мин үзем кара чәчле, яшел күзле. Безнең туа сабыебыз менә Ходай бүләге сап сары алтын чәч, шундый сап сары чәчле һәм зәңгәр күзле. Менә әби бабасына охшаган булып чыга инде ирем ягында. Менә дөрестән дә бу мөгъҗиза, нәрсә көтәсең, Ходайның һәрвакыт үзенең планнары сиңа. Ул әлбәттә инде сөенеп туймаслык бәхет булды инде ул безгә. Мин аңа инде Язилә дип куштым. Әле ни өчен Язилә куштым дип сорасагыз, 9нчы класста төш күрә. Әллә кадер кичәсе булган микән дип йөрим инде мин аны хәзер. Бер бәләкәй сабый сары чәчле зәңгәр күзле килеп утырды яныма, әни ди. Әйтәм, 9нчы класста инде әни булыйм, мен үзем бала бит әле. Ул әйтә, әйтәм, әни син миңа Язилә дип кушырсың әле, диде, китеп барды. Мин бу төшне мәңге онытмадым. Мин дә шай кыз икәнен белгәч, әйтәм, әле кыз икәнен белгәнчә әйтәм, тормыш иптәшем әйтәм. Безнең әйтәм, кыз булачак, Язилә булачак. Мин үзегә бармасам, үзене көтмәдем дә мин. Мин инде кыз икәнен белдем дә, ничектер шулай. Ирең инде каршы килмәде Язилә. Юк, каршы килмәде. Инде теләкем булгач, ул киресенчә ул исемне ошатты да әле. Шулай итеп. Хәзер әзрәк авыррак, мин бит исемем Рәзилә, Рәзилә дип дәшсәләр, Язилә дип дәшсәләр, Рәзилә дип ишетелә. Авыздаш исемнәр бит, шуңа күрә әзрәк нирәк, әмма күңелле генә ул. Бәхетле сабыйлар булсын. Амин, шулай булсын. Иманлы, амин, шулай булсын. Сабыйлар булсыннар. Кызлар, сезнең киридән инде гаиләгезгә әйләнеп кайтсак, сезнең гаилә бәйрәмнәрен, шундый бөтен бәйрәмнәрне гаилә белән җыелышып үткәрү йоласы бар. Бар. Алдан ничектер дулкынландыргыч рәвештә әзерләнү шушы бәйрәмнәргә. Сөйләп китегез әле менә, ничек итеп бәйрәм итәсез? Гомумән зур бәйрәмнәрне менә ничектер гаиләдә шулай каралган туган көннәрне, менә сабан туйлардыр, теге ничек дип әйтим, бер дини менә бәйрәмнәрдә инде безнең гаетләр диге һәрвакыт бөтенебез бергә гаилә белән җыелу. Ул инде менә теге бер шундый дөрестән дә традиция рәвешенә әверелә бара. Без аны менә мәсәлән әйтик инде туган көненә килгәндә кызымның инде мин һәрвакыт төн утырып плакатларга тип ясады, йокым килә теге. Бары ясап утырам теге әзерләнү бар, балаларга кызыклы бер инде өстәлләр ясарга, Рәзилә шулай инде менә ничек кызыклырак иттереп итик микән дип әйтә. Ул менә киңәш итерим, ул бит бер үзенә күрә иң зур бәхет инде ул туган, юк, менә туганнарын күп булу бит инде, һәм аларны бер йортка, бер җиргә җыю. Без мондай гади тормышта һәр көнне күрешә алмыйбыз. Менә бер туганнарны бер йортка җыю, ул үзенә бер күрә бик зур бәйрәм ул. Һәм мин киңәш итерим башкаларга да. Чакырыгыз күбрәк туганнарыгызны, дусларыгызны. Ул менә күбрәк теге ниндидер бер туганлык хисен өстәп кенә тора ул сезгә. Нәселнең җыелуы бик мөһим. Безнең үзебезнең дә гомумән Рәзилә белән өйләребездә бездә кунак бетми. Бер кашанда. Безнең кемдә булса, туганнарыбыз, якыннарыбыз, дусларыбыз килеп тора, һәм мин аңа сөенеп кенә торам, әйтәм, килсеннәр. Туганнар, якыннар килсеннәр. Йорт ишеге ачык булсын якыннарга. Адәм баласы үлем төшәгендә ятканда бик үкенә дип сәяхәт итмәгәнне һәм туганнары, дуслары белән сирәк күрешкәнгә. Дөрес. Әйтәләр бит, күңелең киң булса, шырпы савытына да сыйып була дип. Күңелең киңлеге кирәк.
теге кемдер әйтер, теге ризык җитми, теге барса икмәге дә була, ашы да була, чәйе дә була, урыны да җитә, күңелең генә киң булсын. Шулай. Күңелең генә киң булсын. Хөрмәтле тамашачылар, кадерле кунакларыбыз, зикернең ни икәнен күңелләребездә яңартыйк әле. Даими сәхифәбезгә күчәбез. Зикр. Зикр Аллаһ Тәгаләне искә алу. Зикернең кыйммәте турында Коръән Кәримдә булай диелгән. И мөэминнәр, Аллаһны күп зикр итегез. Көннең әвәлендә һәм ахырында аны мактап тәсбих әйтегез. Гаскәрләр сүрәсе 41-42 аятлар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның сүзләрен Әбу Муса әйтеп калдырган. Аллаһны зикр иткән һәм зикр итмәгән кеше тере һәм үле кешегә тиңләштерелә. Зикр турында сүз барганда, гарәп телендә махсус сүзләр әйтү күздә тотыла. Мәсәлән, ла илаһа иллаллаһ. Моның тәрҗемәсе Аллаһдан башка илаһи зат юк. Гынаһлардан безнең йөрәкләр карала. Зикр калепләрне пакландыра. Зикр мөселманнарның коралы. Аллаһны зикр итүдән хәлләр җиңеләя һәм кайгылар чигенә. Исламның танылган галиме Имам Әл-Газали рахимахуллаһ булай дип яза. Кешенең йөрәге дөньяви нәрсәләргә артык һәвәсләнеп киткән саен, шайтан берәр тишек табып күңелгә коткы сала башлый. Мөселман Аллаһ Тәгаләне зикр иткән саен шайтан кача торган була һәм теге тишек кичерәя. Зикр гыйбадәтнең ихласлыгына ирешергә ярдәм итә. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруын дәвам итәбез. Бүген студиябездә кунакта игезәк кызлар Рамилә һәм Рәзилә Батыровалар. Кызлар, сезгә милли тәрбиядә биргәннәр, дини тәрбиядә биргәннәр. Хатын-кыз, чын хатын-кыз нинди булырга тиеш, нинди тәрбия алырга тиеш? Хатын-кыз инде әйтеп киткәнебезчә, дөрестән дә дин кануннарына нигезләнеп баланы үстерергә кирәк инде, кыз баланы бигрәк тә. Шуннан соң инде әлбәттә миллине дә онытмаска кирәк. Безнең бит инде борынгыдан әбиләребез ыелчан булганнар, үзләренең тормыш иптәше тыйнак булганнар, тел яшергәннәр. Хәтта менә безнең дәвани сөйли, үземнең кайнатам белән кайнанам аша гына сөйләшә идем ди. Менә шуның кадәр менә шундый элемтә булган аларның. Хәзерге вакытта инде дөрес безнең әзрәк хатын-кызлар алар миңлекләре бар, мин дип торалар, әмма дә ләкин шул бер мөлаем үзенең өлешен югалтмаска тиеш хатын-кыз дип уйлыйбыз инде. Вакытында тыйнак, вакытында тормыш иптәшенә балаларына игътибарлы булырга тиеш, үзен дә яратырга тиеш, үзен дә онытмаска тиеш. Хатын-кыз үзен яратканда гына матур, үзеңә яратканда гына бәхетле була ул. Шуңа күрә үзеңне яратып, хөрмәт итеп яшәргә кирәк дип уйлыйм мин. Нык булырга тиешме хатын-кыз? Миңа калса хәзерге заманда әйе. Әле ул бер теге менә безнең әниләр заманында гына әле 20 ел элек булса, әйе, алар менә шундый тәрбияләнгән ир артына яшерергә. Но хәзерге вакыт безнең үзгәреп тора. Хәзерге вакытта нык булмасаң, сындырырга бик мөмкиннәр. Минем очракта инде шулай. Менә мин үземне теге мин гаиләдә Мәликә өчен әни дә, әти дә, шуның өчен мин теге ничектер үземне мин көчле булырга тиеш дип өйрәтәм инде үземне. Мәсәлән, теге дөрес мин әни дә була беләм, назлы да була беләм, әмма дә ләкин ниндидер сорауларда мин үземне нык булырга, теге юкка барга кайф җибемәскә, күз яшьләребезне хатыннарча күрсәтмичә, кызларча дип әйтим инде. Шундый булырга тиеш дип уйлыйм. Хәзерге заманда ул шулай. Менә әйтик, 20 ел элек кенә ул инде әлбәттә безнең миңа калса хатын-кыз бик теге мөстәкыйль булмады. Ул күбрәк үзенең тормыш иптәшенә таянып,
Ул менә ниндидер бер икенче рольдә булгандыр. Хәзер безнең тормышларда үзгәрә бит инде хатын-кызлар лидерлык позициягә бара. Ул дөрес дип әйтмим мин аны. Әмма дә ләкин ул шулай бара ул. Безнең гаептә түгелдер ул хатын-кызда. Ул менә шуны заманасы шундый инде ул аны. Бәлки әзрәк ирләр югалта барадыр дип тә уйлыйм мин. Ничектер үзләренең позицияларын. Ни өчен югалта? Бәлки без артын Без сикергәнгә. артык сикергәнгәдер. Чөнки хәзер кая барма, менә хәтта барасың берәр учреждение, берәр эш кагазлар буенча. Карыйсың, директор вазифасын, зав вазифасын әлбәттә хатын-кыз нитә. Күпчелек даже хәзер менә мин чагыштырам кызык өчен генә. Һәм уйлап куям, дөрестән дә хатын-кызлар лидер позицияларына бик тиз менәләр, бик хәзер алар баланы да карыйлар. Лидер позициясында алып баралар, машинанда күбесендә хатын-кызда. Шуның өчен әйтәм, хатын-кыз баса башлады. Бу әйбәт мен ашармы ул сорау һәрбер кешегә туачак һәм ул аңа җавап түгел булмаячак. Әмма дә ләкин хәзерге вакытта шулай. Шулайрак дип күрәм. Рамиля, син мин Мәликәгә әтидә, әнидә булырга тиешмен диде. Тормышлар шулай теге кытышлыклар да була, тормышта шулай бит шума бармый. Гәрчә сез үзегезнең тормышыгызны бик теге алда гел кебек күрсәтсәгез дә, ул инде менә интернет челтәреннән әйтәм. Менә шундый вакытлы кыенлыклар килгәнне тамашачыга тирә-юньгә белдерергә кирәкме? Һәм сез ничек яшерәсезме аны? Чөнки бәйтим аны гомумән берәйберне дә яшерә торган гадәт юк, чөнки яшерен әйбер ул кайчанда булса калкып чыга. Дөрес мин шулай тормышымда булды. Мен үземнең тормыш иптәшем белән без бер юлдан бара алмыйбыз икән, аңладым, мәсәлә әйтергә кирәк шулай. Әмма дә ләкин ничек дип әйтәсем килә? Мин узак яшердем дип әйтә алмыйм, әмма ләкин инде журналистлар белә башлагач, төрле изданиялар миңа нәкъ менә безнең газет журналга бирмәссез микән, безнең тапшыруга бирмәссез микән гәмә дигәч, мин юк дидем, чөнки ник дигәндә ул сезнең өчен сенсация, минем өчен йөрәк ярам. Вакыты җиткәч дидем, мин үзем аның турында язачакмын. Һәм дөрестән дә мин бәләкәй генә пост яздым, чөнки ул сорауларга теге җавап булсын өчен, чөнки күп теге инде баса башлагач, мин теге каядыр моны нокта куярга кирәк, чөнки имештер, әлләнди сораулар китә башлады, уйланылган персонажлар барлыкка килә башлады. Шуның өчен менә аларны бетерү өчен, үземнең чын барлыкта исемемне калдырыр өчен, дөрес информация бирелсен өчен мин аны менә шулай гына яздым. Әмма ләкин мин аны бөтен җирдә теге минем шулай булды әле, минем теге булды дип сөйләп йөргәнем юк. Мин гомумән теге тормышта ничектер зарланырга, ничектер төшенкелеккә бирергә андыйга яратмыйм. Дөресен әйткәндә, ничек бар шулай кабул итәргә кирәк. Бу һәрбер сынауны әйтергә кирәк, Аллаһ Субхана ва Тәгалә сынауны яраткан бәндәсенә генә бирә. Шуның өчен аңа да хәтта күпмедер дәрәҗәдә сөенергә кирәк. Һәм инде без кешеләр һәрбер сынауны лаеклы иттереп үтәргә тиешбез. Әгәр дә лаеклы итеп үтә алсаң, син дөрестән дә инде лаеклы үтсәң, син үзеңдә инде кеше булып кала бирәсең. Әгәр дә лаеклы үтмәсәң, инде ничектер сынсаң, сыгылсаң, башка юл буенча китсәң, сул юлга аяк бассаң, менә ул начар булыр ие. Әгәр дә инде төп үз юлыңда калсаң, ул инде яхшы нәрсә дип. Авырлыклар аша бәхет килә дигән фразасы бар әтиегезнең, сезнең күңелегезгә бик якын. Сез чыннан да моның шулай икәнлегенә инандыгызмы йөрәгегездә? Без һәрвакыт бәләкәй вакыттан әйтә инде ул теге менә дини китапларда да язылган бит инде ул. Һәрвакыт әйтә, авырлыклар аша бәхет килә һәрвакыт. Әгәр дә сиңа авырлык килгән икән, сөен дип әйтә безгә әти һәрвакыт. Димәк, хәзер бик тиздән бәхет киләчәк. Бик зур бәхет киләчәк. Шуның өчен кеше бәхетле булса, әле ул сөйне бетерергә кирәкме икән? Чөнки ник дигәндә, кеше әле хәзер сынаулар башланырга мөмкин ул кешенең. Алай дип тә яшәргә кирәк, һәрвакыт бәхетле булам дип яшәргә кирәк. Менә әйтәләр бит әле, фортепиано безнең корал инструмент. Аклы каралы. Каралары барыбер кимрәк, аклары күбрәк. Шуның өчен бары бәхеткә күбрәк нигездән яшәргә кирәк. Бәхетне тудыручылар үзебездә бит инде без. Һәрвакыт үзеңнең карашың, үзеңне ничек куясың. Миңа дөрестән дә күпчелек хатын-кызлар яза башладылар, минем хәлгә калган хатын-кызлар яза башладылар. Менә ничек яшәргә, мәсәлән, ашкынма йөрәк җыры сезнең минем турында, хәтта мин аны аерылганчы язылган җыры ул бөтенләй теге киләчәкне белгән күп язылган теге чыккан җыры инде безнең һәрвакыт әйтәләр. Менә шул җыр сезнең тормышыгыз турында бит. Турындамы? Ул гел нәкъ минем тормышым турында. Мен әйтәм, кызлар,
Нендейдер бір жыр ғына минем турында, аның турында дию, мейтем дұрыс фикір түгел. Жыр инде ол. Біз хиянат турында да жырлыйбыз, біз үткенлерні соғынып да жырлыйбыз, ол жыр. Әмма дә ләкин, дөрес, кемгәдер кагылышы булса инде ул рәхәтләнеп тыңласын. Тамашачыдан нидер кайтавас, таба икән, мин бик шат. Әгәр дә ул сез ничектер 100-1 кат тыңладым дигән кешеләр бар, рәхәтләнеп тыңлагыз, ул сезнең өчен. Тамашачы өчен ишәттәбез. Әмма дә ләкин мин әйтәсе, андый вакытта инде мин һәр вакыт инде үземнең ниндидер үземнең кичерешләрем белән бүлешергә тырышам. Андый вакытта кешегә бик күп сөйләргә кирәк. Якыннары белән. Минем ул теге сер сандыгым Рәзилә инде, әнием теге кат-кат сөйләгән саен, ул ничектер җиңелрәк бара. Шуның өчен әйтәм, менә хәзерге вакытта әйтеп бетерәсез сүзегезне әйтәм, әйтеп бетерегез. Ишегездә бер калдырмагыз. Чөнки мин, мәсәлән, үземдә көчләр таптым, ничектер гафу итәргә. Ышкындырып җибәрергә. Алай менә кандалаларны салгач, җиңел, сулаулары җиңел ничектер. Була элекке мөнәсәбәтләргә килгәндә, ничек дип әйтәм, кешегә карата ашу, нәфрәт, мәхәббәт калырга мөмкин, ниндидер усаллык калырга мөмкин, үпкә калырга, рәнҗеш калырга мөмкин. Ә минем очракта бушлык. Мин ул кешене тулаем җибәрдем, һәм минем ул карата, аңа карата бер нәрсә дә юк. Ул иркен кеше, мин иркен, мин башкача ашам. Менә шул гына. Шуның өчен мин һәр вакыт әйтәм, түзегез бер ел ярым, аннары сез кандалаларыгызны салыйсыз, салачаксыз, һәм инде сезнең иркен итеп суларга мөмкинлегегез булачак дип әйтәм. Мин һәр вакыт юатырга, менә шундый сүзләр әйтәм. Шулаймы, шулай булачакмы? Мин әйтәм, әлбәттә, 100%. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы бушлыкны озакка сузмыйча тутырсын. Тутырсын. Мехрибанлы кеше очрасын иде Аллаһ. Теге һәр вакыт үзеңә крест та куеп булмый инде. Менә бөтен кешедә начарда булып бетә алмый, чөнки син бит тормышта күрәсең. Яхшы гаиләләр бар, үрнәк гаиләләр бар. Әтиәниләрегез, әтиәниләрем менә игезәк санарым, апаларым минем шундый матур итеп торалар. Әлбәттә, теге бөтен тормышка крест кына кую ул дөрес әйбер түгел. Һәм башка хатын-кызларга да минем хәлдә калган, мине һәр вакыт аңлатырга тырышам. Тормыш бит әле ул теге начар гына бармый. Һәм сезгә әйтеп күрсәтегез әле ничә яшьтим мин һәр вакыт. Миңа исә февраль аенда 27 яшь тулды. Һәм мин үземне шактый яшь һәм киләчәккә якты өмет белән калырым. Минем һәр вакыт күз алдымда түгәрәк матур өстәл, зур йорт, янымда шундый көчле терәк булырдай ирем һәм бала чагалар тулылган табында ризыклы менә шундый картина килә. Сезнең менә шундый картина килерлек булса, димәк сезнең киләчәгегез шактый өметле дип әйтәм. Амин, шулай булсын. Рәмилә, Рәзилә, тигезлектә яшәгез, Алла бирсә, бәхетле киләчәк көтсен сезне. Матур булу өчен Иманлы булу кирәк. динле булу синең өчен нәрсәне аңлата? Күңел халәте. Озын толым, Матурлык билгесе. Хөрмәтле тамашачылар, Рәмилә һәм Рәзилә Батыровалар белән тапшыруыбызны дәвам итәбез. Кызлар, тәнкыйть темасында читләтеп узып булмас инде. Тәнкыйть утында еш янырга туры киләме? Ул җырчы кеше, иҗат кешесе тәнкыйтьсез яши алмый инде ул. Тәнкыйть булу ул бит үзе бер бәхет. Сине тәнкыйтьләгәч, димәк, кайдыр үсергә урын бар дигән сүз. Битараф түгелләр. Битараф түгел дигәннәр. Мин тәнкыйтькә бер дә гаепләп карамыйм, тәнкыйтьләсеннәр рәхәтләнеп. Төрлесе була инде, кара тәнкыйть була инде, әзрәк тә йомшаграк тәнкыйть барсына да Ходай үзе җавап бирә инде аңа. Сорау табыла, сорауга җавап табыла дип әйтәсем килә. Тәнкыйтькә бер дә начар карамыйм үзем. Рәмилә ничектер? Менә бу көннәрдә генә минем түгел, менә бер коллегамның, әйтмим кем икәнен, теге матур түгел. Коллегамның язганнар. Менә һаман да шул ук бер күлмәк, монда да шул күлмәк, тегендә дә шул күлмәк дип язганнар. Әйтәм, бу кеше әйтәм, ой, әйтәм, аңларга кирәк. Ул дөрес ярлы гаиләдән түгел, ул җырчы бик әйбәт эшли, үзен ире, тормыш иптәше аның бик яхшы эшли. Мин ул гаиләне бик әйбәт беләм. Әйтәм, ой, бу кеше ничек яза? Мин беләм, что ул күлмәк, ул кызның иң яратканы икәнен. Ул аңа бик кадерле һәм тарихи, ул аңа бик шундый якты хатирәләрне яңарта торган күлмәк икәнен.
Аны гына кеше уйлап бетерә алмый. Чөнки аның, мәсәлән, әйтик, күп бала, күпме икән санайтмыйм, күп бала, анасы ул. Аннары ул шундый зур йортларын, машиналарын тота име. Һәм шуны кеше әйтәм, гаилә хәлен белмәгән килеш, күлмәкне монда да тегендә дә киясен дигән дөрес микән ул? Күп кием тоту бит әле ул исраф итү дә, ул диндә ярамый бөтенләй гомумән. Әле без җырчы кешене ул бай да буарлык. Әмма дә ләкин кешеләрне әйтәсем килә, алдан сез әйтер урыннан ниндидер сүз. Шул кеше, мәсәлән, мин кызыксындым. Инстаграм битендә шул сүзне язган кешенең битенә кердем. Аның бер күлмәге алт өсте. 8 фотода ие. Һәм 8 ел дәвамында. Дәврендә. Мәйтә менә сез ул кеше бит әле үзенә шул күлмәкне ничә еллар буе киерергә булдыра. Нишләп ул менә шушы җырчыга бу күлмәген киергә ярамый Ләкин икән? ул әйтер инде, мин бит гади кеше, әмма ул бит җырчы, ул бит кеше күз алдында. Асысы да дөрес мөмкин инде. Теге тәнкыйтькә инде без теге ничектер элек борчылыбрак мин карасам әзрәк, как так, менә мин бит тырыштым, ничә булай язалар, тегеләй булай. Хәзер мин инде ничектер тынычландым. Уен көлке формасына карарга кирәк. Формада карыйбыз. Кеше тәнкыйтьле икән, димәк, син әле һаманда йөзеп торасың, кызыклы, суда һаманда торасың. Гел матур сүз генә язып тормыйлар инде, Шулай тәнкыйте дә шулай. күп була. Аңа нормаль карарга кирәк. Нормаль карарга Һәм ул кирәк. тәнкыйть кирәк. Шулай Кирәк, кирәк, әлбәттә Тукай да кирәк. әйткән бит, тәнкыйть кирәкле шәйдер дигән. Кирәк, мин аның белән тулысынча килешәм. Сөенәм дә әле тәнкыйть ясасы, рәхмәт дип тә язам әле. Рәхмәт үз фикерегезне миңа җиткергәнегез өчен. Бу мисалга күзләремне ачканыгыз өчен. Мин рәхмәттән башка сүзем юк. Языгыз миңа тәнкыйтьләр. Менә хәзер дә әйтәм, тамашачым яраткан языгыз тәнкыйтьләр, мин аларның барысын да укыйм, кайбер Кабул вакытта итәм. җавап бирергә дә өлгермәсәм кабул Иң итәм. зур тәнкыйтьче әйтергә кирәк, безнең әниебез. Иң зур тәнкыйтьче. Менә аныкы әйтсә, кат әйтә. Аны тыңлыйсың да, кабул да итәсең, итәсең. чөнки ул тәнкыйтьне дөрес Без әйтә. хәтта Рәзия мәхәббәтеп карагач әнинең теге Карашыннан беләбез. күлмәк япсызмы әллә? Япсыз утырамы? Әни, юк. Теш арасында юк матур. Ямсыз бит инде, әйтеп кенә бетермисең дип куябыз. Аңлыйбыз инде. Әйдә алмаштырабыз дип. Әлегә яшамый, күренеп тора йөзеннән дип. Аннан соң инде артист кешеләр бит инде гайбәт тында да яналар инде. Гайбәт белән еш очрашасызмы? Аның белән көрәшеп буламы? Гайбәттә кем генә янмый микән инде ул? Гайбәт күп була инде ул. Әйтәм бит, менә мин теге аерылам дигәч инде теге күп имеш-мимешләр йөрде инде, гайбәтләр теге дөрес ул бөтенсен йөрәк аша үткәргәндә башка берәү теге егылып үлер инде, Алла сакласын. Әмма дә ләкин син теге моны аяк акыл белән дөресен белгәндә, мин һәрвакыт бер фикергә киләм. Моны бит барысын да Аллаһ белә күрә. Син ниндидер кешегә нәрсәдер аңлаткач, Акланырга кирәк. акланырга гомумән кирәк микән? Ярар, гайбәт яхшы нәрсә түгел инде ул. Әгәр дә сез гайбәт сөйлисез икән, ул сезгә җавап тотасы, миңа түгел. Сөйли бирегез. Әмма дә ләкин минем карашым гайбәткә менә шундыйрак. Мин үзем гайбәтне теге кайсы бер вакытта теге берәр кешене рәзләгәндә сөйләп алгач, ой, гайбәт сөйләмигә әле дип рәзләгән. Гайбәт булмаса гыйбрәт булсын инде. Нишекелле. Әти әйтә, безнең элекке кешеләр хәтта авызларына таш кыстырып йөргәннәр ди. Телдән курыкканнар. Тел бит ул әйбәтне дә әйтергә мөмкин, начарны да әйтергә мөмкин. Әгәр дә менә син гайбәтне сөйләмәс өчен телдән курыкканнар элекке кеше хәтта таш кыстырып йөргәннәр. Менә хәзерге бер-ике хатын-кызларга Инстаграмнарда язып торды. Мин аларга киңәш итәрем таш кыстырып йөрергә. Я бармакларын бәйләп куярга бу язмас өчен. Әмма дә ләкин алай мөмкин түгел бит. Шуның өчен менә Рәмилә әйткәнчә аларга җавап тотасы инде бу. Синең күңелең чиста булсын. Без гайбәтне күп сөйләшмик, күп тә сөйләшмик, кирәк тә түгел. Әйтәм бит, менә үзебез аша берәр кеше турында сөйләм китсә, ой, гайбәт китте дип. Әйтеп куям Рәсиләгә. Гайбәт түгел, гыйбрәт булсын дип аннары әйтәбез, дәвен шайтып төзәт. Кичерә белү сәләтме ул кызлар? Ул бик зур сәләт ул, кичерә белү. Кичерә белгән кеше ул бик озын, авыр юл үткән кешегә кичерә белә. Чөнки безнең белән төрле ситуациялар була. Бер кешедә бу тормышта изге түгел, бер кешедә фәрештә түгел. Һәркемнең ялгышларын Ходай да кичерә, без кичермәскә кем?
Ходай да кичерә, без кичермәскә кем, шуңа күрә кичерә белергә кирәк, һәм җибәрә белергә кирәк. Бу үзеңнең сәламәтлегең өчен. Әгәр дә син бөтен әйберне җыеп барсаң, синең белән начар хәлләр була, начар чирләр чыга, шуның өчен кичерә белү ул иң зур сәләтнең берсе дип уйлыйм мин. Бәлки Рәмилә килешмәсме, мин шулай дип Юк, уйлыйм. мин тулайым килешәм. Менә калса синдә менә ул сәләт бар. Айы, миндә ул сәләт бардыр дип уйлыйм мин үземне. Гомумән мин ничектер дип әйтим, кичерергә тырышам күбрәк. Чөнки ник дигәндә, була кайсы бер вакытта теге авыр ситуациялар мөмкин түгел менә кичерергә. Бер ничек тә мөмкин түгел дип теге үземә сөйләсәм дә, анар әйтәм, кем инде мин дөрестән дә бу кешенең ул үзе җавап тотачак ди мин һәрвакыт. Ул үзе бу яисәттеге эшләгән эшләре өчен без бөтенебез бер кайда китә алмаячакбыз. Без барчабыз да җавап тотачакбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля каршысында. Әмма дә ләкин мин үземнән чын күңелдән кичерергә тырышам. Миңа әти дә әйтә, дин буенча кызым ярамый. Менә аңла, кичерергә кирәк. Ничек авыр булмасын, дин буенча үпкәне сакларга, кешене кичермәскә ул мөмкин булырлык хәл. Шуның өчен тырыш, ничек дә тырыш кешене гафу итәргә, үзеңдә көчләр тап һәм үзеңә җиңелрәк булачак. Ул дөрестән дә шулай. Әле дә вәни әйтәйем, менә сиңа начарлык эшләсәләр, син аны кичер һәм бик күп итеп бәхет теләде. Бәхет теләсәң, ул кеше шатлык, бәхет, аңа менә чын күңелеңнән теләсәң, бәлки ул яхшыранып китер, яхшылык телә, яхшыранып китер һәм бүтән андай кешене кыерсытмас, рәнҗетмәс ди. Менә син аңа бәхет телә дип дәвәни әйтә. Мин әйтәм, дәвәни, менә белә кирәк шуны. Ничек инде ул сиңа шәкелеп теләсен? Син аңа бәхет теләп тора, син бәхет теләп кара әле дип әйтә. Ул бәхет үзенең кире әйләнеп кайтыр дип. Шуңа күрә шәкелек эшләгән кеше бәхет теләп карагыз. Таш атканга ашатыр. Анар менә бер кайын киткәндә дә бит син, мәсәлән, әйтәләр бит әле, нефрет, ашу, үпкә белән кемдә китә ала дип. Син яратып китеп кара диләр. Син менә шун күңелеңнән яратып, бәхет теләп китеп бара аласың икән, димәк син ул кешене җибәргәнсең, димәк син бәхетле, димәк синең үзеңнең яңа тормышка син җиңел караш белән карыйсың. Менә шуннан тора ул. Әгәр дә син ашу һаман да нефрет белән, һаман да теге үзеңне ашап, үзеңне ашап яшисең икән, кичермичә кешене һаман күмерімдә кичермәйм дигән сүзләрне әйтәсең икән, ул син бәхетсез. Син әйткән кешең түгел. Шуның өчен кичерә белгәннәрне ул инде изге гамәл. Әгәр кичерә беләсең икән, син дә бәхетле кичерелгән. Килергә кирәк, өйрәнергә кирәк инде әлбәттә кичерә белгән. Ул сәләт. Кызлар, сез шундый оптимистлар икегез дә. Бу тормышка шундый, ничек дип әйтим, бу тормышны яратканыгыз, кешеләрне яратканыгыз, туганнарыгызны бер-берегезне яратуыгыз сизелеп тора студияда. Студиябыз ничектер шундый нур белән мәхәббәт белән тулды. Менә Рәмиләнең девизын белмисез әле сез. Нинди девиз әле синең? Һәрвакыт яшисе килеп яшә. Менә ул Рәмиләнең девизы. Мин һәрвакыт ВКонтакте шелтәрендә язып куйган, ул минем гомумән үзгәрмәй. Мин һәрвакыт шуннан тикле яшәргә яратам. Белмим, Рәзилә минем белән килешәде. Без икебез дә безнең кебек шундый каты тормышны яратучы, яшәүне яратучы бар микән? Чөнки яшәргә бу Аллаһ Тәгалә безнең биргән икән инде бу якты дөньяларны, анда инде яратылып, рәхәтләнеп яшәргә кирәк. Яшәргә кирәк. Була калса, менә җир шарын кочакларым хәзер. Рәхмәт сиңа дип менә. Җир бөтен вселенныйны менә дип әйтим, теге рәхмәт менә шушы җир йөзендә менә шулай мөмкинлек биргәнең өчен. Мин бит теге матурлыкны күрә алам, очкан кошларны күрә алам, чәчәк атканнарны күрә алам, күк йөзе зәбзәңгәр, шаулап яңгыр ява басып тора алам. Менә теге мин һәрвакыт әйтәм инде, минем балам бар. Мин нәрсә ул әни икәнен беләм. Үз теге эфирга әйтим әле, үз күкрәгем белән имза алу да зур бәхет бит баланы ашата алу теге. Аннары үз аякларым белән йөреп торам, үз кулларым белән ашым, күрәм, ишетәм бу дөньяны, бөтен матур музыкаларын, бөтен теге табигать тавышларын дип әйтим әле. Моңлы тавышыгыз белән тамашачыларны синдерә. Ул инде аеруча бер бәхет. Башка сыймаслык бәхет. Бөтенләй. Яшисе килеп яшәргә кирәк, дуслар. Шулай. Моны сезгә әниегез өйрәттеме? Моны бу Аллаһ Тәгалә биргән сәләтме бу? Гомумән безнең гаилә бик позитив гаилә ул. Әти дә, әни дә, алар менә безнең әти гомумән төшенкелеккә бирелергә. Әни әле борчылырга мөмкин. Хатын-кыз буларак ул. Һәрберебез өчен ут янырга мөмкин, әти әйтергә мөмкин. Әле әни бер көнне дә менә мәйтәм, әни мәйтәм, син мәйтәм, шуның кадәр борчылайын кебек мәйтәм, без имтиханнар бергәндә. Юк, тей кызым дә, мин дә борчылайдым да. Мин һәрвакыт беләм, минем кызларым имтихан биреп чыгачаклар, мин алар өчен борчылмаска тиеш дип.
Чөнки әти дә бик безнең позитив карашлы, әни дә бик позитив карашлы. Гомумән шуңа күрә безне дә өйрәткәннәрдер инде алар. Бу дөньяга башка төрле карага өйрәнергә инде. Ансыз яшап булмый. Әгәр дә син үз-үзеңә бикләнеп, тормыш начар, бу илдә яхшырак, теге илдә яхшырак, теге безнең гадәт бар. Без политиканы гомумән яратмыйбыз. Кеше күркәсе, кеше тавыгы күркә булып күренә гомер буе. Америкада рахат яшиләр, Италиядә әйбәт яшиләр, бу иптәш кызым Испаниядә рахатланып яши, теге бер олигархка кияүгә чыкты дип утырса, ул алай тормыш бармый. Менә бүген хәзер менә шушы секундта бәхетле булырга кирәк. Башкача ярамый гомумән. Рәхмәт сезгә, кызлар, шундый позитив булганыгыз өчен, тормышны яратканыгыз һәм безне тормышны яратырга өйрәткәнегез өчен рәхмәт. Иҗатыгызда уңышлар, гаиләләрегездә иминлек телибез. Бик зур рәхмәт Хозур ТВ-га килгәнегез өчен. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Без гомумән Хозур ТВ каналы безнең ул еш карый торган каналларның берсенә әверелеп бара, чөнки анда дин сораулары бик еш яңгырый. Мин үзем гомумән тыңларга бик яратам. Җавапны табабыз. Яшь булуыгызга карамастан, шундый төпле аягыгыз белән барасыз, сезнең каналыгызга бары тик якты киләчәк, озын еллар безне сөендереп, яңадан шундый мәгънәле, матур тапшырулар чыгып, Һәм әлбәттә еш кунакка чакырыгыз. Сездә бик күңелле. Рәхмәт кызлар, сезнең белән дә бик күңелле рәхәт булды. Сезнең белән саубуллашабыз, исән сау булыгыз. Исән имин булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән дә саубуллашабыз, сау сәламәт булыгыз. Яшисе килеп яшәгез.